Табигатьтә шулай корылган. Һәр заман Худайның сынаулары белән бергә килә. Рухи, әхлакый иммунитетлары нык кешеләр, халыклар һәм милләтләр генә ул сынауларны зур югалту авырлыкларсыз җиңел кичә. Әле кичә генә кешелек, наркоманлык котырынган булса, бүген кешене ВИЧ-СПИД сыный. Бүгенге заман шумасы халкыбыз яшәгән шактый авылларга, барлык калаларга үтеп керде. Безнең Чаллыда гына да 1800-дән күбрәк кеше ВИЧ авырулы. Әлеге тамаша кайбер фактларга нигезләнеп куелды. Так, 15 июнь 2011 ел. Әйе, кірсін. Исәнмесез? Аллаға шүкір. Узығыз, урындыққа отырығыз. Рәхмәт. Талия Абрарова кірсін. Сіз Ханиф Ибатуллин боласыз ма? Әйе. Исәнмесез? Исәнмесез? Ишекне яхшылап ябығыз. Узығыз, отырығыз. Бу біздің психологыбыз Талия Абраровна. Бик шатмын. Сөйләшуебез бик тә җитди. Сезнең саулыгыгыз турында. Әйтегез, соңгы тапкыр кем белән җинси мөнәсәбәткә кирдегез? Кем белән дип, хатыным белән? Оннан алда. Оннан алда да хатыным белән? Хатыныгыз белән еш якынлык кыласызмы? Әйе, түгел. Юк, еш түгел. Атна сайынмы, айга берме, әллә ярты елга берме? Ягез, әйтегез. Айга бер. Кой вакыт 2 айга бердер. Шулай гынамы? Хатыным теләми. Якынлык кылганда соклану чарасы кулландыгызмы? Ничек? Презерватив турында әйтәм. Мин оны кулланмыйм. Миндә әллә... Алайса, шундый сорау. Башка хатын кыз белән кайчан якынлык кылдыгыз? Ул монда килдемени? Кем килде? Юк, мин болай гына әйтәм. Миндә әллә венерический чир таптыгызмы? Юк, сездә венерик авыру ачыкланмады. Курыккан идем. Дөрес курыккансыз. Сез миңа җавап бирмәдегез әле. Булган иде. Бер тапкыр. Бер генә тапкырмы? Әйе. Ант итәсезме бер генә тапкыр дип? Валлаһи дим. Әник сез моны сорыйсыз? Кем белән якынлык кылдыгыз һәм кайчан? Әйтегез, миндә сифилис бар әллә? Кабатлап әйтәм. Сездә венерик авыру юк. Шулай булгач, нигә шундый сораулар биреп өйрәтәсез? Куйган соравыма җавап бирә аласызмы? Әйе, моннан ярты еллар чамасы элек булды бу хәл. Кич белән кайтып барганда, юлда яшь, матур хатын кыз очрады. Кем ул? Оннары белдем. Проститутка булган икән ул. Очрады дисез инде. Дөресен әйткәндә, ул көнне дустымның пенсиягә чыгуын бәйрәм иткәндек. Шуннан чыккач, Димәк, мин эчмәдем дә диярлек. Эчәргә ярамый миңа. Шул аракы саташтыргандыр инде мине. сез ихлас әйтәсезме? Бездән бер нәрсә дә яшермисезме? Юк, аңарчы хатыныма бер тапкыр да хыянәт иткәнем булмады. Ул көнне сакландыгызмы? Юк, сакланмадым. Әйтегез, миндә нинди чир бар? Сабыр итегез.
Менің сұрауларым бітмеді әлі. Мен сізге барысымды аңлатырмын. Сіз ул фахишаны бізге көрсете аласызмы? Yok, men aның telefon номерында, үй адресында білмейм. Хатынығыз турында нәрсе айта аласыз? Хатыным әйбәт минем. Әле онда... Бәлки ул да башка ерлер белән. Yok, siz нәрсе? Ул әле минем белән дә теләми. Беләсезме нәрсе? Анализыгыз яхшы түгел сезнең. Siz бит әйттегез, Анализ каныгызда ВИЧ инфекция булуын күрсәтте. нәрсе? Спид? Вирус иммунны дефицита. Siz ялгышасыздыр. Үзегезне кулга алырга тырышыгыз. Юк, ялгыш түгел. Biz анализны тикмәгә генә кабаттан ясатмадык. Инде безгә ышанмыйсыз икән, үзегез 3нче тапкырга каныгызны анализга бирә аласыз. Тынычланыгыз. Нигә нәрсә эшләргә инде? Нәрсә эшләдем мин, карт җүләр? Сезгә яшәү рәвешегезне үзгәртергә кирәк булыр. Миңа нәрсә була хәзер? Сезнең сәламәтлекне даими контрольгә алабыз. Мин бөтен семьямны хурлыкка калдырдым. Безне дөрес аңлагыз. Сез әйткәннәргә нигезләнеп, хатыныгызны да анализ бирергә чакырырга мәҗбүрбез. Хатынымны? Аңарда да спид бармы? Анализ ясамыйча әйтә алмыйм. Инде ият. Сезгә беренче чиратта саулыгыгыз турында уйларга кирәк. Безнең терапия чаралары сезгә актив тормыш алып барырга ярдәм итәр. Шуны бер кайчан да онытмагыз. Сез ялгыз түгел. Гаиләгез, якыннарыгыз бар. Без ярдәм итәрбез. Хөкүмәт препаратлар белән тәэмин итеп тора. Рухыгызны ныгытыгыз, сабыр булыгыз. Киләчәк турында бары тик якты хыяллар гына булсын. Я Худа, нинди киләчәк инде ул хәзер. Мин бит иң кадерле кешем, хатынымны да утка керттем. Хатыныгыз канын анализга бирмәгән көе нәтиҗәләр ясарга ашыкмагыз. Кеше күзенә ничек карармын? Позор. Бу авыру белән ничек яшәргә икәнен, аның авырлыкларына каршы көрәшергә өйрәтербез. Нинди көрәш ул? Бу бит дәваланмый торган авыру. Өметсезлеккә бирелмәгез. Чыксам буламы? Мин сөйләшер хәлдә түгел. Китеп югалмассызмы? Юк, иртәгә килермен. Китми торыгыз. Мин сезгә кирәк әле. Бираздан кабинетымда сөйләшербез. Вестибюльдә көтегез. Талия Абраровна да беренче психологик консультация узарсыз. Көнне сыры караңгылык җиңде, караңгыда йөри. Адашып очрата алмыйм яктылыкны тирә-якта, кая төбәлсә дә. Карашып язмыш сынауларым кичә алмыйм, наумиз булдым адашып, наумиз булдым ялгышып. Язмыш сынауларым кичә алмыйм, наумиз булдым адашып, наумиз булдым ялгышып. Тагын бер бәхетсез кеше, тагын бер бәхетсез гаилә. Бәхетсезләр язмыш карамагында. Бу пациент белән эшләүе бик авыр булыр дип уйлыйм. Ник алай уйлыйсыз?
Ашыктан ашык сөйләштек. Бездән бер нәрсә дә яшермәде кебек. Килешәм, ул бик ихлас булды. Шулай булгач, Үзе әйткән очрактан тыш, ул башка чит хатын-кыз белән якынлык кылмаганга охшаган. мин дә шундый фикердә торам. Бу кешенең күңеле чиста, оятсына торган кеше бу. Тик үзен бер кайчан да гафу итмәскә мөмкин. Шулай шул. Сәламәтлеге өчен әз генә дә кайгырмый. Ятыннан нишләргә белми. Калыбы буш түгел моның. Әле хатынында да ачыкланса. Мин дә шуны әйтмәкче идем. Алайса, хатыны иртәгә монда килсен. Ситуацияны даими контрольгә алабыз. Ярый, көтә торгандыр мине. 4-нче ярты җиткән. Миңа да китәргә вакыт. Горыздыравка җыелышка барасым бар. Әйдәгез. Улым, кечкенә вакытта син әниеңә охшаган идең. Ә хәзер әтиңә охшап барасың. Менә нинди җиткән егет булдың. Әбей, әмән әбу шибәр кеше кем ул? Мин ул, улым. О, әбей, яшь чагында син бигрәк матур булгансың икән. Ай, тәмле телле егет эшләр бездә. Булай булса, улым, артыңнан кызлар бер дә калмас. Хей, әбей, хәзер кызлар артыннан йөрисе юк. Алар үзләре киләләр. Әбей, бабай авылның иң шибәр егете булгандыр. Нигә булгандыр? Бабаң хәзер дә шибәр егет әле ул. Нәрсә бу? Кайда шалтырый улым? Шкаф эчендә булган әбей. Будильникны шкаф эченә кем куя инде? Мин түгел, бабай шарткандыр. Монда хаты да бар. Нурзәлә, канымда ВИЧ инфекция булуы ачыкланды. Гөнаһым гафу итмәслек булганга күрә, мин үз-үземә кул салам. Гәүдәм дачыбызның утын келәтендә булыр. Мине авылда җирләрсез. Әбей, нәрсә булды? Хәзер орда. Хәзер врач чакыра. Утыр әби, утыр. Әни, әбигә алып. Нәрсә булган әйтми. Ул чак хәлендә хәзер. Тизрәк килеп җитинде әни. Әби, кай җирең орта инде әби, әйт инде. Авыртмый. Миләүшә килсен. Барысы да килсеннәр. Бәлки ул исәндер. Улым, сәгать ничә? 9. Сынга калды. Улым, сынга. Кай җирең орта инде әби, әйт инде. Кай җирең орта әби. Тукта, трубкаңны бир әле. Үзем Мә, шалтыратып. тот. Юк. Юк. Кем? Бабай юкмы? Хәзер мин аңа шалтыратам. Ал инде. Кай китте соң? Бәреп барыбер эзләп табам. Улым. Утыр. Бабам китте. Кайтыр әле елама. Нәрсә булды? Ник елыйсың? Әйт, кызым. Әтием. Булай булырга мөмкин түгел. Нишек инде? Әти, мин моңа ышанмыйм. Мин дә ышанмыйм. Әйдә, җыен, дачага барабыз. Милициягә шалтыратырга кирәктер. Мондый эш белән прокуратура шөгыльләнәдер. Соң шалтырат инде тизрәк. Юк. Башта Фәндүскә әйтәм. Алло? Фәндүс? Бездә зур... Уф. Шулай дип әйтергә бер дә телем әйләнми. Әти, үз-үзенә кул салачагы турыда хат язып калдырган.
Әйе. Ул хәзер дачада булырга тиеш. Ярар. Ярар. Без монда көтәбез. Әни, баба өлгәнмени? Улым, әле бер нәрсә дә расланмаган. Мин бабайга шалтыраттым. Ул трубкасын алмады. Әни, Фәндүз дачага китте. Прокуратурага да үзем хәбәр итермен диде. Ник шулай эшләде? Әни, Әни. зинһар өчен дип сорыйм. Алай дип әйтмәле әти турыда. Без бит аны күрмәгән. Ул исән, ул просто дачага киткән. Ул төн буе йокламады. Боргаланып чыкты. Булсасын, мин дә кайчагында йоклый алмыйча ятам. Бәлки, ай тулган вакыт булгандыр да, шуңа йокламагандыр. Ай тулганга инде күпме вакыт үтте. Ну алайса, магнитный бурыдан йокламагандыр. Андый вакытта минем башым авырта. Мин бит әйбәт йокладым. Ну белмим алайса. Шулай гына булуын мин дә бик телим дә бит. Тик ул бик иртә чыгып киткән. Соң, син шуны да күрмәдеңме? Юк. Ул тавышламый гына караңгыдан киткән. Менә хатында 5 сәгать 30 минут дип язып калдырган. Эх, әни, соң, әтинең үзен ничек тотканын кичә үк сизмәдеңме соң син? Кичтән бер нәрсә сөйләшмәде. Ашыйсым килми дип кирип ятты. Аны-моны уйламадым да мин. Ял көннәрендә бабай шахмат уйнарга ярата. Кичә уйна, баш тартты. Улым, башка вакытта диде. Соң, әтинең кәефе булмавы турыда. Икегезнең берегез миңа шалтыратып әйтә ала иде бит. Мин белмәдем, әни. Тиргәмә. Бары тик мин гаепле Хәнифнең урынына. Җитте, әни! Минем әтине күрәсем килә. Шәмсез. Минем исемем Әмирҗан Сахапович. Спиртка каршы көрәш үзәгенең баш табибы булам. Бу безнең психологыбыз Толия Әбраровна. Хәниф, исәнме? Сез аның хатыны буласызмы? Әйе. Нурзада мин. Исемегезне әйтмәсәгез дә буладыр. Миңа аны белү әһәмиятле түгел. Хәнифне күрдегезме? Кичә генә исән чагында күргән идем. Әле генә прокуратурадан шалтыраттылар. Ирегез асылынып үлгән. Тынычланыгыз. Сезгә кичекмәстән сезнең белән сөйләшергә кирәк. Сез аның кызы буласыз бит, Әйе, Зинһар өчен чыгып торыгыз. Соңыннан чакырам. әни, Я, булды. Чыгып торыгыз. Кызым, Утырыгыз. минем беркем белән дә сөйләшәсем килми. Олай ярамый. Мәсьәлә бик кискен тора. Сезгә бу ситуациядә безнең табиблардан башка беркем дә ярдәм итмәячәк. Мин сездән ярдәм сорамыйм да. Хәлегезне аңлый. Аңламыйсыз. Аңласагыз, тиз үтерә торган дару бирегез миңа. 19 андый уегызны. Кем әйткән соң Хәнифкә яман чире бар дип. Бәлки бу ялгандыр. Ялган түгел. Мин әйттем. Кичә ирегездә ВИЧ инфекция булуын ачыкладык. Ул үзе безгә мөрәҗәгать иткән иде. Әник, мин бер нәрсә белмим. Аным, ирегез үлмәгән булса да, без сезнең белән барыбер очрашып сөйләшкән булыр идек. Аңламадым. Ханым, ирегезгә ВИЧ инфекция дигән диагноз куелгач, без аның белән узак итеп сөйләштек. Нәтиҗәсен күреп торам. Ирегез үзеннән бер нәрсә яшермәде. Барсын бәйнә-бәйнә сөйләп бирде. Сөйләгәч, миннән тагын нәрсә кирәк? Сезнең белән дә ачыктан-ачык сөйләшү булыр дип өмет итәбез. Хәниф нәрсә әйтте? Миңа да әйтер сүзе булгандыр инде бичараның. Утырыгыз. Ханым, ирегез үзен бик нык гаепле тойды. Нинди гаеп? Шул гына әйтер сүзегез?
Һәм сезнең алда булган гаебен гафу итмәссез дип курыкты. Нинди гаеп? Ирегез моннан ярты ел элек бер фахиша белән якынлык кылган. Мин генә гаепле моңа. Мин аны шул юлга китереп җиткердем. Ирегез аныңчы сезгә хыянәт итмәү турында әйткән иде. Ул миңа гомумән бер кашан хыянәт итмәде. Ул мине бик нык яратты. Шулайдыр шул. Яратуга карамастан аның бер гаебе гомер кадәр гомер хакына төште. Хәниф яшәргә тиеш иде. Аның үлеменә мин гаепле. Үзегезне тиргәмәгез. Кемне тиргим соң? Хәнифнеме? Фахишәнеме? Ирегез киресенчә, сезнең бернинди дә гаебегез юк дигән иде. Ул әйтергә генә теләмәгән. Нәрсәне әйтергә теләмәгән? Соңгы елларда безнең арабыз суынды. Бу турында мин Хәнифнең рөхсәтеннән башка сөйләргә хакым юк. Ханым, әгәр дә сез булай гел үз үстегезгә гаеп алып утырасыз икән, безнең сөйләшү барып чыкмаячак. Без ярдәм итәргә телибез сезгә. Ярар. Үземне кулга алырга тырышам. Ирегез әйтүенчә, ул фахиша белән бәйләнештән соң сезнең белән дә якынлык кылган. Фахиша турында белмим. Ләкин Хәниф әйткән икән, аның сүзләренә ышана аласыз. Чөнки аның ялганлый торган гадәте юк. Без ирегезнең сүзләренә ышанабыз. Ләкин сезгә дә каныгызны анализга бирергә туры киләчәк. Нәрсә? Миндә дәме? Анализ ясамыйча әйтә алмыйм. И Ходаем. Каян килде безгә бу шик? Ихлас әйтегез әле. Сезнең ирегезгә хыянәт иткәнегез булдымы? Юк. Сез нәрсә? Аңлашылды. Алайса вирус сездән күчмәгәндер. И Ходаем. Миндә дә спид табылса. Дөресрәге ВИЧ, спид ул ВИЧ инфекцияның соңгы стадиясы. Миңа алар барсы да бер нәрсә. Сез никтер бу турыда бик җиңел фикер йөртәсез. Чөнки миңа хәзер барыбер Нәрсә барыбер? Хәниф артыннан китәчәкмен мин. Алай димәгез. Кызыгыз, киявегез, оныгыгыз барлыгы турында онытмагыз. Сезгә әйтүе җиңел. Ә миңа соң ничек яшәргә? Иртәгә спид үзәккә килегез. Каныгызны анализга бирегез. Анализ нинди булуга карамастан, психологик консультация кирәк булачак. Сөйләштеңме? Сөйләшмәдеңме? Хәзер Хәнифне кире кайтарып булмый инде. Сезгә чын барлык белән килешергә туры килер. Башка юл юк. Килешә алмыйм. Ханым, иртәгә үк минем янга килерсез. Толия Брарны шактый тәҗрибәле психолог. Аның киңәшләренә колак салырсыз. Психолог тылсымы гына җитәр дип уйлыйсызмы? Сезгә иң элек тынычланырга кирәк. Аннан тагын бер нәрсә. Сез мөселман динендәме? Әйе. Толия Брарны иртәгә ханымны кабул иткән вакытта хәзрәтне дә чакырсагыз иде. Аның киңәшләре дә файдалы булыр дип уйлыйм. Мин мулла белән сөйләшергә оялам. Хәзрәт сезгә Аллаһ сүзен җиткерер. Диннең бу ситуациядә нәрсә кушканын аңлатып бирер. Үтенеп сорыйм. Хәнифнең ничек үлгәнен башкалар белмәсен. Балалар ялыр. Безнең әйтергә хакыбыз юк. Закон бик катгый бу мәсьәләдә. Рәхмәт ансы өчен. Ярар, иртәгә килермен. Юкса, хәзер кызыгызны чакырсагыз әйбәт булыр иде. Миләүшә, Әни, кызым, хәлең ничек? түзәрлек әле. Докторның сиңа әйтер сүзе бар. Тыңлыйм сезне, Әмирҗан Сахапович. Яшерен батырын түгел. ВИЧ инфекция әниегезгә дә күчәргә мөмкин. Нәрсә? Әни дәмени? Сез мине тыңлап бетермәдегез. Башта әниегезгә анализ бирергә кирәк. Иртәгә аны безгә алып килерсез. Соң, хәзер үк әйтә алмыйсызмыни? Юк,
Bizning praktikada shunday ishroqlar da bor. Immuniteti kuchli bo'lgan kishiga virus birgina kontaktdan ko'chmasga da mumkin. Ey Allah. Şulay gına bulsa yorar idi de bit. Nindi güçlü immunitet bulsun indi bu yaşta. Ümitsiz shayton gina dey bizning holi. Ey. Ümitlenesigine kolay indi. Yo'ri yo'laysa, ertaga sizni spit uzakda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Bir yolg'ishib ömür haqlarına düştü, ömür qadrlari bilmedi. Sebebizli bu dünyada yaşar için g'azab bilan uzak günlere. Yazmışsın ağlarım kişe oldu. Namiz buldum adaşım, namiz buldum yoldaşım. Yazmışsın ağlarım kişe oldu. Namiz buldum adaşım, namiz buldum yoldaşım. Yaşaysam gelmeyeyim. Ne söyleysin sen? Taşla ol sözünde. Bizning hazır birden bir yolumuz var. Ulda bulsa sabırlık yolu. Etiğinin başka. Barın yuvalkan akış gibi sargayıp öleşecekmin min. Ölmesin. Sen bir yolgızın tügül. Min, Fendüz, Gadil var. Tuğanlar barlı basa. Tuğanlar, dostlar desem mi? Onların yüzüne nişik korara gerek. Elek nişik korasak. Şulay korarbız. Dostlar, tuğanlar bilen hazır. Görüşmezke, uçraşmazka mı? Şıraşabız. Tigalarga etinin nişik ülgenin eğitmeyecek biz. Bizge kişi şanırlık mif uylap tavarga gerek. Sır saklayayım deyip, gımır boyu yalgan silep yaşap bulmayı. Mine, gidip kutulsam varımız içinde yakşırak bulaşak. Sen bu bit hıyanet. Ağırlıktan korkup, bizni taşlap, tügü dünyaya gitu, hıyanet tügül mü? Etiydik, bizge hıyanet ettik şulay. Etmediğin durumda bir söz. Nerse, sen haklı tügüleni. Kişilerge etinin asılınıp ülgenin eğitsen, küpler bizning bilen oranı özeşek. Min yalganla varalmayım. Hani farkından gidip kutulsam, varımız içinde yakşırak bulaşak. En diyeyim, taşlalı şu, yüler söz silevgini. Kızgan başka, kılgan amelin bilen, halini toğda kutlu olan rıgat liysin mi? Dilemeyim, lakin benim başka şaram yok. Uyattan koşam. Gatil mektepte okuğun taşlasın mı? Min işten gideyim mi? Fendüz biznesin yapsın mı hazır Kızım, sizin gayibiniz yok. Sen de gayipli tügül biteni. Gayip öyle. Nindi gayip bulsunsun sen de. Biz bit seni yalgız kaldırıga. Taşlap gitirge jiyinmeybiz. Öyle sen. Bütün ağırlıkla. Bizning ko'ngillarga yiyip taşlap giderge dileysin mi? Kızım. Nerede kızım? Sen. Bizning turda da uylaysın. Kızım. Etiğin bilen birbirinizni ölüp yarattınız. Hazır sen onu gayipli sanıysın mı? Eti. Onun ul kılgan gamelin iske düşürsem başımны күзден жиырғандай була. Әминға жеңіл дейсің ме? Ғаділге жеңіл ме? Ул да
әйтә аласыңмы? Сиңа мин кадерле булган кебек. Мин дә бит үз балам өчен борчылам. Сизем. Әтиеңә бик нык авыр булган. Шуңа күрә ул бауга тотынган. Бөтенебезгә дә авыр. Хәзер барыбыз да асылынып үликме? Әтине күрдеңме? Кияү, Ханифне нигә алып кайтмадың? Бабайны моргка алып киттеләр. Дачада кеше күп булмагач, эшне озакка сузмадылар. Шалт-шолт фотога төшерделәр дә, протокол төзеп киттеләр дә бардылар. Бакча тулы милиция булгандыр. Кияү, Әле монда да килерләр. Ханифне моргтан качан барып алырга була? Иртәгә безгә җирләү мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Кайда һәм кайчан? Үзе теләгәнчә, авылда. Юк. Авылда ярамый. Асылны бүлгәнен беләчәкләр. Сәбәбе дә ишетелергә мөмкин. Беләчәкләр дип, мәрхүмнең соңгы теләге үтәлергә тиеш. Соң, шәһәрдәме, авыл зиратында ятамы? Аңа хәзер барыбер. Барыбер түгел. Әтиеңнең соңгы теләгенә каршы килеп булмый. Әүлем хикмәтенең уятын кая куясың? Мәрхүмнең соңгы теләген үтәмәү үзе бер уят булачак. Алайса, аны монда юып, ябы гробта алып кайтып күмәргә кирәк. Безнең халыкта табутта күмү юк. Үтерәм хайванна! Шу Фәндүс, нәрсә булды? Кемгә ачуың кабарды? Проститутка. Бабайга белеп тор. Вирусны, спидны ул гына юктырган. Әти, үзе гаепле. Ул аны үзе тапкан. Нәрсә сөйлисең син, Миләүшә? Талашмагыз, балалар. Әтиегезнең үлеменә мин генә гаепле. Соң җитте инде сиңа, әни. Ник талашасыз сез? Миләүшә, әби. Һич аңламыйм. Белеп торыгыз. Мин әтине менә моның өчен бер кайчан да гафу итмәячәкмен. Нәрсә, Миләүшә? Бабай кебек эләккән ситуациядә бик күпләр шулай итәр иде. Нәрсә? Әллә син дә проституткалар белән чуаласыңмы? Кит сана, Миләүшә, нәрсә сөйлисең син? Улым, Гадел, утыр әле. Исеңдә калды. Бабаңны урамда машина бәреп киткән. Ул бит. Әйе. Кешеләр сораса, шулай дип әйтерсең. Әни, мин бабайның ничек һәм ни өчен үлгәнен беләм. Каян белдең? Сезнең врач белән сөйләшүегез ишетелеп торды. Алай икән. Мин сезгә хәзер бала-чага түгел, барысын да аңлыйм. Безнең мәктәптә ВИЧ инфекция турында сөйләп, тиндерәтеп торалар. Алаларга адамды дәресләр кирәк икән. Да. Бабай үлеп котылды мехнәтләрдән. Әби, син дә ташлап китмә инде. Кирегез. Хәзрәт тә килеп җитәр хәзер. Сез кушканча канымны биргән идем. Әйе. Кая куйдым әле аны? Хәзер бераз сабыр итегез. 2 тапкыр кан биргәнсез. Бик кызганыч.
Qoningizda vish infeksiya topildi. Nasıl Türkü? Şuluna jetmagan edi. Tinchlanamiz. Menim yaşaysam kelmaydi. Diagnozingiz jiddiy bo'lishiga qaramasdan yashamaydi deysiz. Emirjon Sahopovich bilan to'lsincha kelishim. Bu she'r ko'p kishida bor, lekin sizga onun bilan kurashishga o'rganirga to'g'ri kelashak. Bunday diagnoz bilan yaşamaylar. Tinchlanamiz. Hozir meditsinada zo'r o'zgarish, olg'a ketish kuzatiladi. Tiyishincha terapiya choralari ko'rsangiz, hali uzoq yillar yasharsiz. Niçin Hanif yaşavdan baş tarttı? Esselamu aleyküm. Va alaykum assalom hazrat. Amin. Hazrat, aytingiz hali. O'zine og'ir vaqtda kishi narsa ishlarga tegish. Allah'a yüz bilen burulurga, kişiruğun hem yerden gidiyor sonra gerek. Ko'pchilik kishi Allohni unutib yashaydi. Selamet misin, avruğu mu, ayırma yok. Allah Teala barımıza tikiz yarata. Yaratsa, niçin o benim Hanif'imle yaşatmadı? Allah Teala'nı bardı bilmeyenge, iman getirmeyenge, şulay yazalıyor kişilerini. Siz hazratning so'zini durust anglag'iz. U sizning irigiz turunda buni aytmay, umuman aytdi. Benim bilesim kile. Niçin Allah Teala Hanif nispitten saklamağa? Kungul yarağı zor, bir anlayayım. Niçin men şunday halga düştüm? Tigiz yaratadıysiz bit. Tinchlanamiz. Allah irinizin nefisini sınagandır. Allah kuplarını şulay sanay. Sınağan. Men gayipli. Barısına da. Sabır bulunuz. Sizge hayır Allah'tan yerden surap, yalvarırga gerek. Biz o'zimizning yoqdan tegishli terapiya choralari bilan sizga yordam etamiz. Hozir sizga ambulator kartochka ochamiz. Kompyuterda da sizning salomatlik ham davolanuv prosessi turida ma'lumotlar bo'lacak. Shularga negizlanib preparatlar qaytartilacak. Benim avrum turunda başkalar da bilecek mi? Yo'q, anonimlikni saqlash maqsadida sizga nomer beramiz. Ismingiz bir qoidada chog'ilmayacak. Rahmet indan saçım. Tinchlanamiz. Sezmadingizmi? Sizga bir topqirda ismingiz bilan dashmadim. Narsa bo'ldisin bu kompyuterga. Ishlamaylikdir. Alo. Programmist kirsin elimda. Emirjon Sahopovich, agar biz sizga kerak bo'lmasak, xonim bilan meni bo'lmaga o'zi сөйләшib olar edik. Yaxshi, borasiz. So'ndan kirasiz. Hayırlı gün. Xayrli kun, Xayrat Nasovich. Kompyuterim nimadir ishlamaydi. Esselamu aleyküm. Kechagina aybat ishlagan edi. Qobunun qobunda. Kompyuter ishlamasa bosh bitdi, hazrat. Mana nima zamonda yashaymiz. Kompüter bulgaç, kağıt işi kim yiyecek diyenleriydi, kimemedi orttığına. Kadri ikisini de şeye Türkiye'de. Meditsinada qog'oz dokumentasiya olib bormishi butunlay yoramay. Şulay. Mine bit viruslar kompüteringizning sistemasini chemirgan. Virus qo'yan kelib, İnternetten kirgandir. qiz kishiga da bit virus tira yoqdan yoki kontakt natijasida ko'shadi. To'xtag'iz, mening kompyuterda antivirus turadi. Tursasın, siz antivirus bazasını yamartmansızdır. Onu yong'ortirga da kerak edimi? Albatta, internetda viruslar yongarib turadi. Olar yongargan sayin antivirus bazası da yamartılırga tegish. Da o'zim uchun oshish yasadim bitali hazrat. Virusga qarshi nindigina preparatlar o'ylab chiqarmasinlar. Onu bitirib bo'lmaydi. Chunki virus mutatsiya natijasida har doim o'zgarib turadi. Kompyuter bilan internet munosabatlarida da shulay ekan. Virüsle bitirip olmayayım. Yo'q, u bit tiran, ko'zanak ishinde. Oo, operatsiya sistemamiz ishqon bit. Bizim meşhur kompüterinde sisteması ışkan diyenleriydi. Nesesi ol? Operasyon sisteması. Nishik anglatdim ekan sizga hazrat.
Менә нәрсә ул. Әйтик, компьютерның ішкі дөньясы ул. Ягъни компьютерның фикер сүреше тәртибе. Олай икән. Менә әйтик, сез мусульман кешесе буларак, теге яки бу эшне бер төрле эшлисез. Әйе. Христиан кешесе ул әйбергә башкача карый. Будда динендәге кеше исә үзенчә эш итә. Шартлылык белән әйтсәк, диндә операцион система ул. Менә бит нинди хикмәтле Аллаһның эше. Аңладым, Хәбират Басович. Әйтик, менә шушы җирне генә дә алыйк. Біреулер аны күрек белән кадый, икенчеләре ат белән сукалый, өченчеләре трактор белән сөрә. Чагыштыру бик уңышлы булмаса да, фикеремне дөрес аңлагансыз. Әмирҗан әфәнде, сез түгел, мин эш ясадым әле монда. Шулаймы, хәзрәт? Менә компьютер сыз әйтте, безнең операцион системабыз, безнең динебез ул диде. Әйе, шулайрак дип әйтте. Вирустарны яңара диде. Соң яңармыйча, башта эчкечелеккә каршы көрәш алып барылды. Аннары наркоманлык барлыкка килде. Аннары комарлы уен, никахсыз яшәү, матдичелек, никахсыз яшәү, ирекле җинси мөнәсәбәт. Соңы китсәң күп инде ул, хәзрәт. Булар калбыбызны җимереп бер артлы яңарып татан вирустар белән бер. Искиткеч уртаклык, хәзрәт. Антивирус аны яңартып торырга кирәк дидегез. Безнең антивирус Коръән, намаз ул. Намазны бер укыдыңда битте түгел. Гөнаһка тартмасын дисәң, намазны һәр вакыт укып торырга кирәк. Мин һәр вакыт әйтеп киләм. Кеше нинди диндә булуга карамастан, динсез кешедән бер башка югарырак тора. Дөрес әйтәсез. Кызык бит. Бу дөньяда күп нәрсә бер-берсенә охшаш. Охшаш булыр шул, чөнки бөтен нәрсә Аллаһ сызган системага корылган. Шулай, кеше сүзенә каршы килеп була. Аны инкар итәргә дә була. Әмма Аллаһ сүзе кагылгысыз һәм үзгәрешсез. Философларсыз. Яра, операционканы яңадан куермын. Хәзер драйверны алып керәм. Машина, җиттең минем башыма диярсең, Әмирҗан әфәнде, сез лишне бетереп булмый дигән аяныч фикер әйттегез әле монда. Кызганыч, бу шулай. Чөнки безнең ярты миллионлы шәһәрдә генә дә аларның саны хәзер 2000-нән артып китте. Бу бик күп бит. Күп дисезме? Әле бу без ачыклаганы гына. Әгәр дә бөтен дөнья спидка каршы көрәш методикасы буенча санасак, тагын 10 елдан шәһәребездә 15 мең кешедә ВИЧ инфекция булачак. Аллаһ сакласын. Тагын 20 елдан һәр үлгән 2 кешенең берсе спидтан үләчәк. Бер генә юл кала дингә килү. Килешәм сезнең белән, хәзрәт. Ләкин без җәмгыятьтә яшибез. Җәмгыятьтә барсы да бар. 2000 кеше авыру дидегез, барсы да наркоманнармы? Юк, хәзер күбесенчә җенеси юл белән юга. Шушы хәлләрне күреп, дөньяның киләчәген ничек фаразлыйсыз? Минем фараз сөйләргә вәкаләтем юк, хәзрәт. Шундук кутку таратуда гаепләячәкләр. Шулай да. Үзара сөйләшкәндәме? Киләчәктә кешелек дөньясында яшәү өчен кискен көрәш башланачак. Аңлашыла. Әхлаклы юлдан тайпалганнар юкка чыгачак. Җир шарында яшәеш дәвамчылары булып, шушы сынауларны узган кешеләр булачак. Менә сезгә кыямәт көне, хәзрәт. Фикерләребез каршы килми икән. Намаз вакыты җиткән икән. Дөнья картасында шактый дәүләтләр юкка чыгачак. Аларны прогрессив саналучы җәмгыятьләр үзләренең әхлаксызлыклары аркасында бетерәчәк. Шушы игълан ителмәгән сугышта безнең милләтне дә зур сынаулар көтә. Сезме? Көткән идем. Утырыгыз. Сезнең сөйләшүегез буенча сиздем, ирегезнең үлемендә үзегезне гаепләдегез. Ни өчен? Мин еш кына иремә якынлык кылуда баш тарта идем. Үзеңә башка хатын кыз эзлә дип әйтә идем. Беләм. Ул мине бик нык яратты. Тугры булды. Тугры булмаган бит. Сез андый вакытта шайтан кытырткан дисез. Шайтан кудыртканды шул. Сез мөселман хатынына иренә буйсынырга тиеш икәнен беләсезме? Беләм. Динебез хатынга иренең теләген канәгатьләндерергә кушканда беләсезме?
Мин шуның нәкъ киресен эшләгәнмен. İri hatınına tartılıp dursun için, şit hatınlar yana gitmesin için şulay kirek. Min ulap şahan нәрсә түгел bu. Dini bir şulay kuşa. Ни өчен сез ирегез белән якынлык кылудан баш тарта идегез? Бу бик шәхси әйбер. Миңа сезнең мотивацияны аңларга кирәк. Моннан 40 ел элек мин авылдан шәһәргә килдем. Әйе, күбіміз авылдан чыктык. Секретарь булып эшкә урнаштым. Начальнигыбыз бик дәртле кеше булып чыкты. Үзенең кул астындагы кияүгә чыкмаган кызларны тотып көчле иде. Хәзер аңлашыла. Мин түздем. Башта торыр урыным булмады. Тулай тракта азак яшәмәдем. Фатирлы итте. Bulaşak irigiz saqlığın qoyadır yuvaltqan qızga yönelden baş tartmadımı? Юк, ул мине шашып яратты. Узак еллар бергә яшәгәнсез. Сез дә ирегезне яраткансыздыр. Белмим. Начальник мине кичләгәннән соң дөньям караңгылангандай булды. Бөтен иратны күрә алмаслык хәлгә килдем. Үзирем белән дә якынлык кылу кытышкыч иде минем. Кызганыч. Сезнеке кебек язмышлар бик хисап. Шуңа күрә дә хатын-кыз кияүгә чыккач, ире тарафыннан кадер-хөрмәт күрми. Икесе дә интегә. Kızlarını köşküler, ni polisiya, ni ata-ana alarını yaklarday halde tügül. Иң аянышы шул, хәзрәт. Бу кыргыйлык табигый хәлгә әйләнде. Көчләүне хәзер хәтта статистика исәпкә алмый. Bu hatın kızın ayten, küçtüğü kişirgen demezsin de. Бер караганда мин аның яшь чагында күргәннәренә аптырамын да. Хәзер көчләү дигән социаль күренеш тормыштан төшеп калды дияргә була. Ni gala desez? Мин 10 ел буе мәктәптә эшләдем. Узак еллар завуч булдым. Шуннан чыгып әйтәм. Şolay mı? Югары сыйныф укучылары ел сайын медицина комиссиясын уза. Шундый комиссия отчетын безгә тапшырган табибә сүзен узак уйлап йөрдем. Нәрсә дидинде ул? Мәктәбегездә кызлар калмаган икән диде. Ya Allah, şolay didimi? Узган гасырның 90-нчы елларында чыккан криминал хрониканы алып карагыз хәзер. Нәрсә бар анда? Ул вакытта көн сайын булмаса да, атнасына 1-2 көчләү булган. Şolay şol. İri hatınına, hatını irine söyleyenlik illa etti. Bağlar Kur'an'da yürüdü. Бу әле милицияга билгеле булганы гына. Шундый буын үсеп килгәнен күреп, киләчәгебез бар дип әйтә аласыңмы, хәзрәт? Кая агалар ул халык? Сезнең янга мәчетләргәме, әллә безгә спидка каршы көрәш үзәгенәме? Ганнори, инде менә ничә ай очрашабыз, ә синең бер дә гаиләң турында сөйләгәнең юк. Кил соңрак дип сузасың. Нәрсәсен сөйлисең инде аны? Ник? Шулай куркынычмыни? Тыңла алайса, Гадел. Тик егылып кына китә күрмә. Мин әбием белән генә яшим. Шәнәтим турында бер нәрсә дә белмим. Әнием фахишә булган минем. Фахишә булган? Әни ВИЧ-инфекция белән авырган. Бу чирне аңа бер клиенты йоктырган. Син буларны кемнән белдең? Әбием сөйләде инде. Кем булсын тагын? Әниең кайда? Ул мине тапкан вакытта үлә. Ә мине врачлар үлем кулынан саклап кала. Кирәк бит, Нәкъ 18 ел элек минем бабай да бер фахишә белән якынлык кыла. ВИЧ-инфекция йоктырганын белгәч, уятыннан асылынып үлә. Шунмы? Димәк, ул фахишә синең әниең, син
бабайның қызы болып шығасың. Я Алла, нәрсе бұл? Язмышмы? Әллә ялгышмы? Нәрсе эшлибез инде хәзер? Юк, безгә араны өзәргә кирәк. Ганнори, мин бит сине бик нык яратам. Мин дә бит яратам сине, Гадел. Ләкин мин сөйләгәннәрне әбиең дә, әниең дә белергә тиеш. Юк, әйтмибез. Аларны яланлап булмый. Ялган кайчанда булса, бөрескә калкып чыга ул. Әбием инде 18 ел буе бу чирдән газап чигә. Ул хәзер бик авыр хәлдә. Буларны сөйләсәң, үлеп китәчәк. Яшь вакытта ясаган хатам маңгаема сырлар булып ятта диләр. Мин әбием алдында әти-әниләрнең гөнаһлары өчен гафу үтенергә тиеш. Ә бит мин синең белән гаилә корырга теләгән идем. Ә хәзер мин сиңа өйләнә алмыйм булып чыга. Чөнки син бабайның кызы. Мин синең әниеңнең сеңлесе дә әле. Мин барыбер сиңа өйләнәчәкмен. Юк, мин моны болай гына калдыра алмыйм. Барысын да сөйләшәкмен, соңыннан үкенерлек булмасын. Кадерле, бу мөмкин түгелдер дип уйлыйм. Ник? Соң әйттем бит инде, әбинең хәле авыр. Тем более, миңа ашыгыч рәвештә әбиең белән сөйләшергә кирәк. Белмим инде. Сезне сөйләштерүгә әни дә каршы булачак. Белсәме? Аңларга теләмәячәкләр алар сине. Соңга калмый. Әйдә, киттек. Su. Bugün de yoklay olmadım. Tünü boyu ыңгырашып çıktım. Belki oşarsın. Dilemeyim. Oğuzuna bir qabım rizak olmağın kadar indi bir otna buldu. Doğrular da yerden itmi başladı. Şudur. Halim kalmadı. Ağırtını bana uzatırgan. Başka okul bilsinler. Suragan idim. Sizning kibik oğrular ko'p dediler. Borsuna da doğru jitkirib bulmay deb aytdilar. Tigisin bulsa da kodayındı kızım. Sen eli köpten tügilgine kodagan idim bit. Buluşmadı. Ey Allah. Boşka şarap olmadı. İndi. Bunысы da yerden itmesi. Bilmeyim. Ders işlerge de. Kızım. İntikme benim bilen. Yürek tibişin to'xtatadigan ukol sıra. Eni. Sen bilesin bit. Surama yaşagını. Tabip mında kelsin. Özüm sorarmın. Anın. Gelirge vakıtı yok. Senin gibi avrular
erteden kechga qadar priyomga aylaver uchun suv bo'yi shirab turadi. Әдик китеп дөрес эшләгән. Хәзер икебезне карап интегер иде. Ey әни, тагын нәрсә белән башыңны катырырсың инде, Син дә уйламый гына тормыйсыңдыр. Әйе. Мин дә бүген уйга чумдым. Төш күрдем. Имеш, син безне ташлап, өйдән чыгып киткәнсең. Үлемемне күргәнсең бит. Юк, алай димәле син. Аннары кайтып кердең. Үзең яшь, шундый чибәр, ләкин никтер үзеңә бер дә охшамагансың. Рухым кайткандыр. Ләкин мин сине кабул итмәдем. Кире бурып җибәрдем. Әбей, хәлең ничек? Озак калмады. Бугайым, улым. Алай диме, әбей. Яшәргә кирәк. Әле минем өйрәнгәнемне дә күрерсең. Туй күрелек. Хәлдә түгел инде мин. Бабам чакыра мине анда. Терелерсең әле. Син өйләнгәнче мин китәрмен инде. Бабам чакыра мине. Улым, әбиең арыган, күп сөйләштермик аны. Ярый, аңладым. Әней, мин, Ганнориягә әйләнергә булдым. Ниятең яхшы, ләкин башка милләт кешесе белән гаилә корырга рөхсәт бирмим. Туйган инде ул Ганнориялардан. Мыскыл итмә. Ул минем яратып йөргән кызым. Аңарда татар каны бар. Соң, хәзер кемдә генә юксың ул, татар каны? Соң, яратам бит мин аны. Нигә шулай ашыгыш? Танышуыгызга 3 айда булмады бугай. Әллә авырлымы? Соң, юк инде. Ашыгасың, егет. Әней, мин, әби сен чакта әйләнеп калырга телим. Соң, туйгызны кайчан уздырырга телисез инде? Бер айдан. Ой, юк. Соң, улым, әбиеңнең хәлен күреп торасың бит. Мин аны ташлап туйга әзерләнеп йөри алмыйм. Кызым, өйләнсен. Аңа кадәр мин китәрмен. Планыгызны миңа карап кормагыз. Эй, әни, нинди үлү инде ул тагы? Соң, туйның вакытын күчерергә дә була бит. Никах кына укытабыз да. Күчерегез? Тагын мин ни дип уйлыйм? Без өйләнгәнче Ганнория синең белән һәм әби белән күрешергә тиештер. Соң, улым, син аңлыйсың бит, әбиең белән очрашып булмаганны. Әйтәсе сүзе бардыр. Килсен. Соң, нәрсә турыда сөйләшмәкче була инде ул? Белмим, килгәч үзе әйтер. Улым, әбиең белән очрашмаса, яхшырак булыр. Кызым, мин исән чакта килсен. Ярый, әни, үз ихтыярым. Су. Температураңда бардыр, кой әни, маңгайыңны тутып карыйм. Аллах! Әстәгъфируллах! Нәрсә булды тагын? Шірігім! Бурыны кәкірейді! Соң, хәзер нәрсә эшлибез? Әмирҗан Сахапичка барам. Син
Бабай туйыбызны күрә алмады. Әби дә күрә алмас микән ни инде. Бу авырлыклар әтинең дә йөрәгенә бәрде. Ул үлеп китте былтыр. Я Аллам, кайчан бетәр бу мәхшәр? Ярдәм итегез миңа. Мин нишләргә белмим. Тұрыңыз, нәрсе болды? Тынычланыңыз. Психолог кірсін тезірек. Әнинең йортта бурыны шіріп түсті. Мин оның газаплануларына қарый алмыйм. Дұрыс аңлағыз мені. Біз бұл айда әнегізні ай сайын 130 мың сумлық препаратлар білән дауалап келдік. Олар хәзер инде булышмый башлады. Менә, алыгыз. Нәрсе? Бүтін ақшамны бирәм. Алыгыз ақшаңызны. Бұл ситуацияда хәзер ақшаны бір нәрсе хәл ите алмай. Ярдәм итегез миңа. Хәзер вирусның куәтенә препаратлар қаршы тұрырлық түгел. Әнегізде вишис инфекция спид дәрәҗәсендә. Әни, укол биреп, йөрәк тибешен туктатуларын сорыйм. Бу мөмкин түгел. Без эвтаназия белән шөгыльләнмибез. Бу гомумән закон белән тыелган. Әнигезнең газапларыннан морфидан башка бер нәрсә тәкъдим итә алмыйм. Соң, сезнең бөтен авыруларда шушындый хәлдә калалармыни соң? Кызганыч, бу авыруның финалы шушындый. Хәзер әнигез кебекләр шәһәребездә 50 меңгә җитте. Россиядә 15 миллион кешедә ВИЧ-инфекция. Ел сайын 1 миллион кеше спидтан үлә. Соң, миңа нәрсә эшләргә? Әйтегез, нишлим мин? Sabır. Җибәрегез кулымны. Җитте. Мин арылым. Эшемнән китәм. Бүтән шигәр хәлем калмады. Sabır bulunuz. Tuğçağız Emircan Sahabeviç. Җитте, китәм. Дәүләт bütün бар булган акчасын спидка каршы көрәшкә юнәлтә. Пенсия түләү билгесез вакытка туктатылып торачак. Ишеттем мин ул закон проекты турында. Бу закон инде икенче укылышта кабул ителде. Президент указы гына чыгасы калды. Ужас! Пациентлар нишләр сез эштән киткәч? Гафу итегез мине, сеңлем. Нервландым. Сез чыга торыгыз. Мине вестибюльдә көтегез. Миңа хәзер нәрсә эшләргә? Түзәргә, хәзер шигенергә ярамый. Сез дөрес әйттегез. Ширгә каршы көрәшкәндә шигенергә ярамый. Әни, хәзер киләм. Хәниф, кит. Әни, монда синең янга Гадел белән Ганнури килделәр. Керсеннәр. Әбей, без монда. Әйтегез сүзегезне. Әйтегез. Әйдә, әйт. Әби, хәлегезне бик яхшы аңлыйм. Аңлаганга күрә, кичекмәстән монда килдем. Беләсездер, Гадел миңа өйләнергә телим. Улым, Ләкин мин аңа кияүгә чыга алмыйм. Чөнки мин монда 18 ел элек сезнең ирегезгә яман шир юктырган фахишәнең кызы. Әтием, сезнең ирегез. нәрсә? Рөхсәт юк. Галия! Әбей! Ташлама безне! Ташлама! Сүнде кояш табынамын
райга табыламын кара дөньяга китәр өчен калмас өчен фанилектә атлыймын мин упкын ярына Yazmışsın ağların kişe olmuş Nomiz buldum odaşı Nomiz buldum yolgışı Yazmışsın ağların kişe olmuş Nomiz buldum odaşı Nomiz buldum yolgışı